kilime yanlarıma, yazlarımdan kilimi kitesem, ömür kışka kırıp varganda da haman mağşizallar kütesek, kışlar bulup kilime yanlarıma, köngül şalı süzge susagan, yaşalmadan köpek hele yerde, yazılar kilden sayın kışallar. Kilime yanlarıma, yazlar bulup baksın qaraşın, ötkenlerge qaytıp bulmasa da hayalında ona varasın. Kışlar bulup kilime yanlarıma, köngül şalı süzge susagan, yaşalmadan köpek hele yerde, yazılar kilgan sayın kışallam. Kışlar bulup kilime yanlarıma, köngül şalı süzge susagan, yaşalmadan köpek hele yerde, yazılar kilgan sayın kışallam. Yaşalmadan köpek hele yerde, yazılar kilgan sayın kışallam. Bulgar Радиосында Hava Tırışı. Hayırlı kеш, hürmetli radyo tыңлаушыларыбыз. Ертеге башкалабыз Казанда һәм республикабыз буенча болытлы булачак, җепшик кар, бозлавык һәм инде туман күзәтелер. Төнге иртәнге сәгатьләрдә аеруча юлга чыгучылар игътибарлы булыгыз. Көньяк-көнчыгыштан юнәлеше төньяк-көнбатышка үзгәрүчән. Талгын җил төнлә 3 градус салкын, ә көндез исә 3 градус җылы булачак. Юлларда карап кына сак кына игътибарлы йөрегез. 91.5 FM. Радиопрограмма «Радио Болгар» Болгар Радиосы зарегистрирована Роскомнадзором Российской Федерации под номером ЭЛ номер ФС 77 793 40 радиослушателям старше 12 лет. Вещание осуществляется при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям. Топшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен.
кеш, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Дүшәмбе кеше һәр вакыттагыча Болгар радиосы киңлекләре аша сезне мин Айгөл Хайруллина сәламлыйм. Дүшәмбе кичен мин үзем генә үткәрергә яратмыйм, рәхәтләнеп кунаклар белән, сез яраткан артистлар белән, җырчылар белән күңелле итеп, мотор итеп үткәрик әле. Бүгенге кичне тагын да ямьләп җибәрер өчен студиябызга әйткәнемчә, аларның энергиялары ташып тора. Алардагы яхшы энергетика, алардагы көч, алардагы дәрт, алардагы дәрман. Сөйләп бетергесез студиябызда Алсы һәм Азат Фазлыевлар. Исәнмесез, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Исәннәрмесез. Хәерле кич, радио тыңлаучылар, Болгар Әле дә радиосы. ярый кайтып җиттегез дип куанып утырам бит мин. Biz de konabız. Бик шатмын сезне Болгар радиосы студиясында күрергә. Алай булса, мин монда бүген үзем генә утырган булыр идем, беләсезме? Шул кадәр менә әйдә диюгә, әйдә дип менә эләктереп алып, җиңел генә барышны да башлап җибәрә торган кешеләр була бит, сез шундыйлардан. Шуңа күрә бик рәхәт сезнең белән, бик зур рәхмәт дип әйтеп куйым әле. Үзеңә рәхмәт. Мин дә монда кайчаннан бери киләбез дип йөрибез. Гел кайтып кергән юк. Менә насыйп иткәч, ничек менә шулай килде чыкты. Чынлап та, инде мин узган елдан бирле чакырам Алсы белән Азатны. Билгеле, тормыш, көнкүреш, көндәлек эшләр, мәшәкатьләр белән һәркемнең дә эше шулай бара инде ул. Ничек соң хәлләрегез? Сорыйм әле. İskitkiş. Әйбәт, Аллага шөкер. Сез ял итеп кайткан Аллага. кешеләргә охшаган. Шулаймы? Аклар, каралар дип. Әйе. Ял, артист халкы чынлап та менә монда, әйтик Татарстанда калып, яисә Россия территориясендә калып, ял итеп буламы ул, әйтегез әле. Менә бөтенләй башны ял иттерер өчен, чынлап та читкә, еракка, чит илләргә барырга кирәкме? Ну, нәрсә дип әйтим, менә мин үземне әйтим, алсын үз фикерен әйтер. Монда өйдә Казанда гына булганда, ял итеп булмый. Чөнки теге русчалап әйткән бытовуха, теге үй эшләре бөтенесе менә иелгән, әйбәт, син ничектер теге башыңны ял иттер алмыйсың. Монда каядыр менә бер шәһәргә китсәң, 1-2 көнгә, ул вакытта и мәшәкатьләре бит берничә кайта алмыйсың бит син. Шуңа күрә ул вакытта баш ял итә, инде чит илгә киткәч бөтенләй дә син аңлыйсың, тиз генә кайтмаячагыңны. Ул вакытта инде теге сүнә, баш миләрең дә ял итә, уйларың да ял итә, башы да ял итә. Бөтенләй башка ракурстан ачыласың, дөньяга башка ракурстан карый башлыйсың, әйме? Әлбәттә. Алсы, Азат бик күп эш эшләгән кеше кебек сөйләде, син дә шулай сөйлисеңме соң? Min de yaratam сәяхәт итәргә бу беренчедән бит инде төрле җирләрне күрәсең, төрле илләрне күрәсең, развитие дип әйтәбез инде. Без үсеш бу. Без мәктәптә укыганда карталардан гына төртеп күрсәтә торган илләрдә син була башлыйсың икән, синең канатлар үсеп чыга, син икенче менә кара, бу төш түгел, бу чыпчын өн икән дип уйлыйсың. Бу инде әлбәттә иң беренче үсеш, дөньяга караш, анасы анда барып кайткач, Кадерне белү. Үзебезнең илебезнең кадерен тагын да аңлау дигән сүз. Кытайда булдык бит инде, менә әле генә кайттык, бер 3-4 көнлек кенә Кытайда ансанрак сөйлибезме? Юк, хәзер сөйлибез, чөнки соравым бар минем. Менә бер яктан карасаң, әйме, чит илләргә баргач, умумән башка төбәкләргә баргач, чит ил генә дип алмыйк, башка төбәкләргә баргач, аларның барыбер мәдәниятен, сәнгатен күзәтәсең, әйме, үзең эчендә ниндидер яңалыклар ачасың. Сез менә сезнең өчен иң зур ачыш кайда булды? Кара әле, ничек тә була икән? Инде анда сәнгать ягыннан, мәдәният ягыннан кызыксынып кайттыгыз, бик ошап кайтты идек. Менә миңа ошаган без Кейптаунда булдык. Африка. Кейптаун, минем социаль челтәрдә бар ул җырлаучы кызлар. Менә парк, әйме алсы, паркта кызлар җырлый. Алар биеп җырлый, алар берничә тавышка җырлый. Мин шаккаткан идем аларга. Аларның мелизматика, аларның тавышларының кичелекләре, сокланып менә төшереп торган ик без алар белән. Алар теге тоналистан да китмиләр, алар гапга дип алар, беренди теге училищеда түгел, музыкатларда түгел, алар шулай акчашлар урамда җырлап. Анда төрле яшьтәге, улы яшьтәгеләр дә бар, кичкенәләр дә, балалар да бар, бөтенесе бергә. Аннан соң әле тагын күрдек без Кейптаунда булды буга инде ул. Шулай аякларына балалар бәйләп куйганнар. Ансак бу кичкенә балалар. Кичкенә балалар аякларына бәйләп куйганнар төрле банкаларның капкачларын. И шулар белән аякларына басып, үзләре куллар белән җырлап, ритм ясап, көйләр ясап, мин шаккаттык, без менә шаккаттык. Алсы синеке? Һәрбер илнең үзенең аерылып тора торган яклары бар инде. Менә мин дә теге музыка булгач инде шундый кешеләргә күбрәк игътибар итәсен. Миңа ошаган иде табигате белән Бразилия. Аргентина белән Бразилия кисешкән урын инде ул. Шарлавыклар,
анда беләсең үзеңнең табигать каршында ни кадәр көчсез кеше икәнеңне аңлыйсың. Шарлавыклар ага торган җирдә булдык, менә кругым. 298 шарлавык. Шарлавык, менә шул шарлавыкның уртасында басып торасың. Ул шарлавык ничә этажлы үй, бер 30-40 этажлы үй биеклегендә. Менә шул ошаган иде инде. Аннан соң Бразилиядә булдык, анда миңа ошады. Ошады дип әйтеп булмый. Шаккаттырды. Бандитлар районы булу. Мондый тормышта бар икән дип аптырап кайттыңмы? Без шакаттык. Андый тормышта бар икән, хөкүмәткә табылмый торган тормышта бар икән. Әйтәм, бездә әле тәртип дип кайттык без. Менә шулай читтә йөреп кайткач, үзеңнең туган якның кадерен беләсең, чынлап та сагынып кайтасың. Иң яхшы ил ничек кенә булмасын, Россия. Безнең ил. Безнең Җырлап җибәрәсе киләме? Иң яхшы ил. Безнең ил. Сандугач сайрар җирләр. Чынлап та, җырлар вакыт килеп җиткәндер миңа калса, әле без сәяхәтләр турында һәм инде чынлап та үсеш өчен ни өчен кирәк, менә каяда булса барып кайту, аралашу ни өчен кирәклеге турында әле алга таба сөйләшербез. Без әлбәттә инде коры сүз белән генә сыйламабыз тыңлаучыларыбызны, җыр белән сыйларбыз. Җырчылар студиябызга килгәч, бик рәхәтләнеп ишеттерәбез. Белемчә, бик көчле итеп иҗат итәсез. Җырларыгыз күп, рәхим итегез. Әйтегез, Айдар Абый Тимербаев язып җыр. Гөрләтеп яшьләр бар әле дигән. Yol koymam yalgışqa, үкенемем ялгышта, шикләнмим ышанам, саф сөю барына. Şükür itip yaşayım, tuar her tağıma, yaratıp uyalmaz bəxtim yanımda. Tutunup kula bul, ötesi uzun yol, barasın ele barası. Yem tabık durmuştan, seni seyilip, gülletip yaşisiler var elle. Tutunup kula bul, ötesi uzun yol, barasın ele barası. Yem tabık durmuştan, seni seyilip, gülletip yaşisiler var elle. Düzerimin barına, diksin bul yanımda, ışanam şiklenemim, saf suyu barına. Көрмәсәм азгына, күңелем юксына, сине генә бирүче тынычлык Tanışılık жаныма. canıma Tutunup kula bul, ötesi uzun yol, barası da elle barası. Yem tabık kırmıştan, seni seyilip, gürletip yaşisiler var elle. Tutunup kula bul, ötesi uzun yol, barası da elle barası. Yem tabık kırmıştan, seni seyilip, gürletip yaşisiler var elle. Tutunup kula bul, ötesi uzun yol, barası da elle barası. Yem tabık kırmıştan, seni seyilip, gürletip yaşisiler var elle. Yem tabık kırmıştan. Рәхмәт сезгә бик зур. Азат, Алсу студиябызның кунаклары. Фазлыевлар безнең студиябызны гөрләтәләр бүген. Нәрсә булды? Техник ниндидер бер сбой булып алды. Ярар. Нормальныймы? Җырладык бит. Җырладык. Бетте.
Менә беләсезме, тормышта төрле очрак барсы да тигез генә бармый бит инде, әйме? Бераздан теге тайпылып киткән очракларда була. Менә шундый очракта иң мөһиме нәрсә? Акылны югалтмау. Шәхсән мин әйтәм, теге балансны югалтмау дим мин. Шәхсән минем өчен шулай. Теге нәрсә әйт, минем шундай әйбер бар. Һәр вакытта да берәр начарга әйбер килеп чыкса, юлларда шулай булырга тиеш. Димәк нәрсәндер саклап калды. Димәк нәрсәдер эшләмәскә кирәк. Димәк шулай булырга тиеш, артыннан яхшысы килә. Менә шулай дигәндә ничектер күңелгә тынычрак, ничектер яшәргә җиңелрәк дип әйтәсе килә. Шуңа күрә теге аек акыл, аек уй безгә теге хәзер яшь барган саен олы кешеләр түгел инде без әйбәт. Теге сәламәтлек югалтулар булмасын дигән әйбер белән. Иң мөһиме. Иң мөһиме. Мин дә кушылам Азатның сүзләренә. Бер зур югалту. Менә минем өчен иң зур куркыныч әйбер ул үлем булырга мөмкин. Анда Аллам сакласын әйбет. Калган бар әйберне төзәтеп тә була, алып та була, алып та була. Иң Шундый мөһиме әйбер югалту булмасын. Менә булмасын. шул югалту булмасын. Калган әйберне төзәтеп була. Амин, амин, шулай булсын. Менә сәяхәтләр темасына әйләнеп кайткач, Кытайдан кайттык дидек бит инде сезне, әйме? Моны инде яшерен батырын түгел, Болгар радиосы гына сөйләмим, моны инде бөтен кеше сөйләде, сез дә сөйләдегез. Нәрсәсе белән җәлеп итте һәм ни өчен менә шушы юнәлешне сайладыгыз? Безнең әле Беренче тапкыр, әйме? Без беренче тапкыр Кытайда булдык. Ул якларга әле безнең бер дә барганы юк иде. Ничектер шул теге Восток дип әйтим инде, шул якларга барып чыгасы килде, күрәсе килде. Дуслар да тәкъдим итте, әйдәгез барып кайтыйк дип. Сез инде беләсез, безнең балалар бик бездән дә кызыграк темп белән яшиләр. Шутлап чыгардык та җәй көне без балалар белән тулы составта бара алмаячакныңлар. Биректә улыбыз безнең бик тә шундый Шулай ук иҗат кешесе биюче. Шөгыле бик зур. Ул менә безнең 10ннан соңга кайта, тренировкалардан бергә дәрес хәзерли. Һәм аның җәй көне дә вакыты юк. Чөнки аның бер генә ай каникулы ничә ел инде. Шунлыктан без инде февраль аенда барырга булдык. Минем туган көнемдә туры килә дип Кытайны күрәсе килде. Кытай ул үзе дә әле теге төрле якларга бүленә икән. Шунда гына белдек, без инде Ханьвань утрауына бардык, Санья шәһәренә. Анда теге юго хәзер әйтәм, Кытай Юго-Китайское море дип тә әйттеләр инде. Менә мин үз гомеремдә төрле илләрдә булганым бар. Менә бу Кытайның диңгезе безгә бик ошады. Бик комфортный булуы инде. Анысын карадык. Онан соң танышлар да юк. Танымыйлар, әйме? Танымыйлар анда. Анда Кытайда Кытай. Алар үзләрендә аерып булмый. Чынлап та аерып булмыймы? Алар гелдә бер төрле кебек тоелалармы? Әйе, бер төрле кебек. Но нәрсә әйттем, Кытайлар бик ярдәмчел. Бик ярдәмчел кешеләр, бик тырыш. Һәм менә Кытай җырлары инде хәзер әйдә сәнгатькә үрик шушы сәяхәтләрне безгә якын аларның сәнгатьләре дип әйтәләр. Безнең шулай җырларга, мелизматика шулай безнекенә охшаш диләр. Чынлап та шулаймы? Ишеттегезме? Гомумән берәр нинди концертка бару мөмкинлеге бәлки булгандыр. Бәлки менә шулай урамда җырлап торучылар күренгәндер. Анда пляжда да, анда кибетләр янында да теге радио кебек бара инде үзләренең музыкалары. Эстрада ягына килгәндә, эстрадный җырлары бар. Карап тыңлап торасың, теге сүзләре генә аңлашмый, татарча җыр кебек. Чынлапмы? Чынлап та менә шундый заманча эшләнелгән әлбәттә инде. Сузулары белән сузып җырлаулары белән интонация ягыннан, анда мелизматика ягыннан, алар бит инде безнең Кытай белән теге пентатоника дип әйтәләр. Шуңа күрә әлбәттә охшаган. Бу яктан җырлар теге мотивлары бөтен яктан ошап тора. Менә хәзер компромиссив сорау, безнең татар эстрадасындагы җырларга охшаш җырлар ишетмәдегезме? Менә Копиясын ясамаганнармы? Юк, ишетмәдегезме? Алар бит копия ясыйлар. анда Охшаш, юк, гомумән охшаш дигән, кара бу безнең теге җырга охшаш дигән җырлар ишетелгәндер бәлки. бар. Теге аранжировка ягыннан да охшашлык бар. Әле мин уйлап йөрдем, карам әйтәм. Булардан алып кайтсам була икән. Аларны бездән генә алмасыннар, безгә дә аларга мөмкин бит инде аларның көйләрен. Җырларга ничек булмасын. Шука икенчесендә барганда җырлар алырга барабыз. Дискалар аларга барасыз, әйме? Кытай киемнәре түгел, дискалар аларга. Гомумән җырларын тыңлап торганда менә кушылып җырлыйсы килдеме? Тыңлап торасы килде менә шу. Булаймы? Менә кош сайраганда
хушына алып тыңлыйсың бит. Әйе. Менә аларның көйләре шундый алар думбыр ясамый, шундый матур моңлы көй итеп кенә ясыйлар алар. Һәм аны гел тыңлап торасы килә. Бүтән барган җирдә Кытай музыкасы яңгырый. Алар үзләренең культураларына, телләренә, җырларына бик нык игътибарлы һәм үз телләренә тугры кешеләр. Инглиз телендә алар кабул итмиләр икән. Шулаймы? Әйе. Олар инглиз телен белми. Кабул итмиләр. Алар бары тик үз телләрендә генә сөйләшәләр. Анда ничек инглиз телен бөтенләй белмиләр. Алар белә Кытай телен һәм беләр рус телен. Рус телен инглизне караганда андай бетерәк беләр. Менә бит карале ничек. Һәм Без менә рестораннарга да керәсең, барсы да һәм менә беләсез, мен нәрсә сорыйсым килә, тагын менә без миллилек дибез бит инде, әйме? Без үзебезнең миллилекне, милли орнаментларны, милли җырларыбызны, үзебезнең милләтебезнең нинди икәнлеген күрсәтер өчен, чынлап та менә сәнгать ягыннан, җыр ягыннан күрсәтергә телибез. Аларда бу тагын да көчле. Аларда шул ук миллилек, үзләренең милләтләрен, үзләренең менә шул әйтик киемнәре рәвешендә, әйме? Шул ук җырлары белән, шул ук үзләренең традицияләре белән күрсәтәләр. Шулай ук җәлеп иттеме, нәрсәләргә игътибар итеп йөрдегез? Безнең ательеда урамда шундый ул. Безнең отель территориясендә торговый центр бар. Сәүдә Үзәге. Үзәге. Анда инде рестораннар, киемнәр, шундый нәрсәләр. Шунда урамда һәр кич сайын аларның теге сугып уйный торган инструментлары бар инде, үзенең барабан кебек инде үзләренең. Шуның белән бездә килеп шунда уйный аласың, һәр кеше инде туристлар уйнап карый ала. Шунда үзләре уйнап, кызлар җырлап торалар. Үзләре уйнап җырлыйлар. Аннан соң кайберсе янда шулай ук теге басып эстрада җырларын җырлап торалар. Шундый менә һәрберсендә төрле җирдә шундый бер нәрсә әйтим, культура ягыннан күренде. Бик теге актив дип әйтәсем килә. Аларда бит әле яңа ел. Алар бит бер ай яңа ел аларда. Шуңа күрә теге алар бик күп идәндә. Шыршы без сине дип җырлыйлармы соң? Аларның шыршы кызылдан имен ничектер. Бүтән җирдә кызыллык анда. Билгеле, кызыл төс, ут төсе, шуңа күрә аларда аларның традицияләре, сүздә үзләренең символикалары һәм җырларга килгәндә, чынлап та бүгенге көндә безнең инде хәзер үзебезнең эстрадабызга әйләнеп кайттык. Бик күп яңа җырлар иҗат ителә. Бик күп җырлар безнең үзебезнең милләтебезне күрсәтә торган, чагылдыра торган. Безнең татар мелизматикасы белән, безнең татарның тарихын күрсәтә торган җырлар шактый. Бүгенге көндә сез иҗатта кайныйсыз. Яңа җырлар, гомумән эстраданы күзәтеп барсаң, көндә яңа җыр туа. Бер генә дә түгел әле ул. Менә беләсең, ничектер менә мин гел әйтәм шундый күрү мөмкинлеге булсын иде. Менә бүген әлеге моментта билгеле һәрбер без Болгар радиосы студиясында утырабыз, кемдер эштә, кемдер кая. Менә моментында менә әйтәм, бүген никадәр җыр яздылар икән. Әйтик, мин белгән аранжировщиклар гына бүген мәсәлән бер 10 җыр җибәрделәр инде. Менә җырларның шул кадәр күп булуы бүгенге көндә бер карасаң яхшы да улаймы, сайлау мөмкинлеге дә күп. Ләкин икенче яктан караганда ул җырлар ничектер менә безнең күңелдә калмыйлар кебек. Алар менә онытылалар. Алар бүген җырланалар да, иртәгә алар үрелеп бармыйлар, иртәгә китмиләр кебек тоела. Шәхсән миңа шулай. Сез уйлаганыгыз бармы бу хакта? Бүгенге көн таләпләре белән шулай кызганычка каршы менә без үзебез әти-әниләрнең элекеге җырларын тыңлап үскән кешеләр һәм ретро җырлар безнең күңелләргә нык уелган. Кызганычка каршы хәзерге заман балалары ул җырларны бик отып алмыйлар, бик сирәкләр генә. Менә безнең балаларда, мин аны дөресен әйтәм, алар гел элекеге ретро җырларын тыңлап йөрмиләр. Алар тыңлыйлар заманча башкарылган элекеге җырларны, менә ремикслар ясыйлар бит хәзер. Шул вариантын булса да тыңлаганга мин инде бик нык шат. Әле мин аязны ишеттем. Ул машинага барабыз ди мәктәптә. Әти музыка куйым әле ди. Ялап куя, Идел буе кайнары китте. Илһам Шакиров җырлый үзе элекеге запись белән Идел буе кайнарын. Мен әйтәм, о, дип әле төшереп талдым шул вакытта. Шуңа күрә тыңлыйлар, андый җырлар да бар. Ну, хәзерге заман җырлары чыгу, ул шулай заман таләбе дип аңлыйбыз инде. Чөнки вакыт бик тиз үтә. Менә әле генә без яңа елны каршылап алган идек, хәзер инде мартка кирдек. 2 ай үтте бит. Шуңа карап, аның җырлары да яшәү рәвешендә, киемдә, бүтән әйбер дә шундый кыска вакытлы гына дип күрәм мин. Мода дигән әйбер бар, әйме? Мода дип әйтим, менә шундый заман шуны таләп итә. Бер үзең генә аерылып җырлап торган җырчыларга кыенрак
кызганычка каршы, хотя шундый теге алтын тавышлы җырчыларыбыз бар, ләкин менә заман шундый кыска җырларны тыңлый дип әйтим. Кыска вакытлы, кыска гомерле. Җырлый калайса, мин аннан соң кием турында да сорармын әле, тагын аннан соң күп әле сорауларым. Шуңа күрә әйдәгез сорауларны яудырганчы, җырлар яудырык. Яңа җырлыйм. Әйдә. Беренче тапкыр концертка репетиция булсын. Әйдә, Азат, рәхим. Айдар Тимербаев дуслар турында, дустым дип атала. Сүзләрен карап инде. Кара яңа җыр бит, өйрәнәбез, бергә өйрәнәбез. Шундый чаклар була, юкка күңел тула, беткән кебек тормыш ямнәре. Шул чак кисәк кенә синнән хәбәр килә, ни хәл дустым, ничек хәлләрең? Гомер бик тиз үтә, алдан ниләр көтә, янарбыз да бер чак сүнәрбез. Тик шунысын беләм, дустым синең белән бергә булсак, барсын җиңәрбез. Гомер бик тиз үтә, алдан ниләр көтә, янарбыз да бер чак сүнәрбез. Тик шунысын беләм, дустым синең белән бергә булсак, барсын җиңәрбез. Утка суга кирдек, әллә ниләр күрдек, сөйләп бетереп булмый һәрберсен. Мондый дуслар сирәк, Аллаһыдан бүләк, белеп яшик дуслык кадерен. Гомер бик тиз үтә, алдан ниләр көтә, янарбыз да бер чак сүнәрбез. Тик шунысын беләм, дустым синең белән бергә булса, барсын җиңәрбез. Авыр бу заманда, ялган һәр адымда, серен сөйләр кеше бик сирәк. Яшакларга кайтып, бераз юләр сатып, күңел юатырга сине кирәк. Гомер бик тиз үтә, алдан ниләр көтә, янарбыз да бер чак сүнәрбез. Тик шунысын беләм, дустым синең белән бергә булса, барсын җиңәрбез. Гомер бик тиз үтә, алдан ниләр көтә, янарбыз да бер чак сүнәрбез. Тик шунысын беләм, дустым синең белән бергә булса, барсын җиңәрбез. Тик шунысын беләм, дустым синең белән бергә булса, барсын җиңәрбез. Азат Фазлыев яңа җыр дуслык турында. Азат, менә бер тыңлаучыбыз яза. Супер җыр булган бу, көне буе шушы җырны тыңладым ди Айгөл Садыкова исемле тыңлаучыбыз язып җибәргән. Чынлап та бик матур җыр. Гомумән, мәсәлән, туган көн уңаеннан дусларга багышлап җырлар сорыйлар Болгар радиосында, әйтик, җырлы сәлам тапшыруында гомумән дусларга багышланган җырлар нинди бар икән дип сорасагыз, менә әлеге җырны мин чынлап та тәкъдим итә алам, чөнки утны суны кешәр өчен күп кирәкми, дуслар, бары бер дустың булу җитә. Һәм нинди генә дустың әле ул, ышанычлы дустың, тугры дустың. Дуслар күп булмый дип әйтәләр, элек әйтәләр иде, хәтерлисезме? Дус берәү генә була, күп булмый. Без яшь вакытта аңламый идек аны. Бөтен кеше дусы. Бөтен кеше дус иде. Ә хәзер еллар узгач, ул дуслар дус кына түгел, таныш булганнар. Бәлки алар чынлап та дус булганнардыр инде, ләкин менә хәзер сирәк. Аңлыйбыз, алар 1-2 булырга мөмкин, ләкин алар нык ышанычлы. Менә элек барып шундай сүз 100 сум акчаң булганчы 100 дустың булсын дип әйтәм. Менә бу хәзерге вакытта бик актуаль сүз дип саныйм мин аны. 100 ук булмаса да 100 сум акчаң булганчы бер яхшы дустың булсын дип үзгәртеп куйыйк әле. Менә тагын бер хәбәр, хәерле имин кичләр, Азат Алсу Сарман якларыннан кайнар сәламнар сезгә, иҗади уңышлар гына телим дип язып җибәргән тагын бер тыңлаучыбыз Айгөл. Шулай
Илгиз Хасанов язап барлы сандугачлар дип яза сезгә. Рахмәт Илгиз Мурат. Гөлүсә исемле тыңлаучыбыз сәлам ди, сәлам сезгә дә. Җырлар турында әйткәндә менә модасы шундый дидек, әйме? Җырлар замана таләбе дидек. Сүздә юк, хәзер без гадәттә киемне дә көн саен алыштырабыз. Ишетмәдегезме? Бүген иске әйберләр көне икән. Бүген иске әйберләр көне. Менә шуннан чыгып сорый башлыйм әле, сорауны башкача формада яңгыратыйм әле. Иске әйбер һәркемдә дә бар инде ул. Кием булсынмы, савыт саба булсынмы, әйме? Шул Шырманы хәтта күз алдына килде. Шырма күз алдына Bütün килде. иске әйбер шунда бит, җиһаз булсын, әйме? Бармы сездә иске, менә шәл булса да ташламый торган әйберләр? Азат кып-кызыл булып чыкты, алты күп ахрысы. Бер кызык кына әйбер сөйләп китим әле. Рәхмәт. Без бит инде өйгә күчтек бит инде. Әйе. Өйгә күчәсем бит инде. Квартирадан бөтен әйберне күчереп, Ага. гаражга тутырдык инде, тутырдык. Анда аякларга да җир юк инде. Хәзер әби килде бит инде. Әби белән алсушып киттеләр. Мәйтәм, хәзер җыштырып бетерәләр, бер нәрсә дә калмый инде дигәнем. Үзе фикер булмастымы? Ыргыта торган әйберләр дә бар калган әле, анда шуңа күрә теге нәрсә әйтим, минем әниләр дә шундый, теге бар олы кешеләр бит инде кирәге чыгыр әле дип безнең әниләр дә шырмага менгезеп куялар я һәрбер. Иске яңаны саклый, әйе. Ну, бездә әйе шнап торып бар. Бу әйберләр ниндер вакыйга белән бәйле булган әйберләрне ташламыйбыз, дөрес әйткәндә. Мин аны бөтен әйбер кабаттыгы урысча әйткәндә перебирать итеп, Истәлек итеп саклыйсың. истәлек итеп җыеп куйдым. Шундый безнең аерым урын бар. Шунда мин аларны тутырып әзерләп куйдым. Шулай ук инде менә әнинең бер көн инде әнинең кызыл сумкасы бар инде. Әниме тәмәдә икенче сумка алабыз сиңа дип. Әнигә сумка алдык та инде. Шуннан бу кызыл сумканы ташла инде ди кызым. Мин башта ташлармын дим дә. Мин нигә ташлыймсың? Әнинең сумкасы кызыл. Шуны иң түргә тыгып куйдым әле алар. Белмиләр дә Шуңа күрә кайдан. мәйтәм нинди сумка. Чынлыкта Күргән юк. Әнинең сумкасы ул. Чөнки ул әнинең истәлеге. Аннан соң иске киемнәр дигән ул киемне мәсәлән син ниндер зур вакыйгага кигәнсең, аны ташларга кызганыч. Истәлеге. Яисә син аны бала йөкле вакытта кигәнсең, иске аны ташларга кызганыч, ләкин ул сине бәйләп тора. Яисә син баланың кичкенә вакытта ул инде саргайган, топлар да тигән, ләкин аны ташларга, аның исе шундый кадерле, ташларга кызганыч әйберләр бар. Азат тойга батты. Менә Безнең шкаф биек бит, шуңа күрә иске ягына мин менеп төшкәнем юк. Әле анда. иске дигәннән ул җырчыларда, артистларда бик күп була инде ул кием мәсьәләсендә, чөнки узган елгы концерт программасындагы киемнәр, алар иске түгел. Алар инде шул берничә концертка киелгән, ләкин унысын киелми. Менә алар шулай ук иске әйбер булып саналамы? Гомумән аларны ничек саклыйсыз? Безнең әлеге шкафлар юк иде. Әйме шкафлар юк, бөтен җир тула иде. Юк, шкафлар бар иде, җитмиде. Җитмейди инде ул. Хәзер без бөтен дөньяга бөтен кая шкаф тыгып була, бөтен җиргә шкаф куйдырттык. Инде аның берсе безнең шушы иске киемнәр белән, элекке костюмнар белән тулды. Хәзер инде авылга да кайтардык безнең якка инде. Аннан әбидә дә бар анда, бөтен җирдә ничектер алса әйткәнчә, ул бит инде хәтирә кайчангыдыр. Менә ачып карыйсың да, искә төшә кайсыр мизгелләр, концерт вакытындагы, ничәнче елдагы концерт, йөргән вакытлар, һәрберсе кадерле. Һәм теге андый киемне, мәсәлән, мин сату ягында кемгәдер бирү ягында каршы. Чөнки ул махсус безгә тиктерелгән кием, ул безнең иҗатка тиктерелгән кием. Аны тамашачылар безнең белән күрделәр һәм тагын икенче кеше аны белән чыгу, минемчә, бөтенләй дөрес әйбер түгел. Искенең яңараклары да бар әле, 3 төргә бүленгән. Инде бөтенләй мәңге кими торган киемнәр бар. Алар безнең инде салынган кофрларга. Аннан соң шул иске яңараклары бар әле, кайчандыр бәлки бер киеп куермын әле дип. Ләкин размеры туры килми дигәннәре бар. Ябыгырмын әле дигәннәре. Әйе, шундый партия бар әле. Әйе, асасына аерым бер Авдрук дигән әйе. Авдрук ябып китермен. Аны мин аны ачып куям әле, кай вакытта тукталып монда киергә юк микән дип эзләп алып, әллә нигә бер киеп тә куясың әле аны. Ну, инде анда яңа киемнәр. Менә узак киеп туйдыра бит инде һаманда бер кием кию, ардыра. Ул кием, ул энергия. Яңа кием кигәч син үзеңне ничектер икешрәктер хистәсен, яңа энергия барка килә. Җыр белән дә шулаймы? Әйе. Яңа җыр белән дә шулаймы? Яңа җыр белән дә шулай. Ничектер теге үзең илһамланасың бит инде аны. Үзең теге башта тыңлыйсың, о, шәп җыр булган бу минем ничектер. Теге яңа күлмәк кигән кебек.
Шулай яңа жыл, яңа күлмәк киген кебек. Әйдә, җырлыйк. Әйтегез. Рәхим итегез. Азат, син җырлыйсыңмы? Мин хәзер җырлыйм, аннан соң той җырлыйбыз. Рәхим итегез. Менә шул иске вакытларга теге балачакларга кайтыгыз. Без дә әле бала идек. Кайчан гына без дә әле бала идек. Балыннарда кылын чактай чабайды. Пармак тертеп күрсәткәннән хәтта көлеп, үзебезчә ям һәм кызык табайдык. Кайчан гына без дә әле бала идек. Тормыш буйлап тәвгезләр салган идек. Инде әти, әни күптән үстебездә басып килә балакайлар өстебезгә. Кайчан гына без дә әле бала идек. Тормыш буйлап тәвгезләр салган идек. Инде әти, әни күптән үстебездә басып килә балакайлар өстебезгә. Кайчан гына без дә әле бала идек. Уйнап баргач йокыларга талайды. Вакыт үзебездә кайчак сими әнкәйләрне борчуларга салайдык. Кайчан гына без дә әле бала идек. Тормыш буйлап тәвгезләр салган идек. Инде әти, әни күптән үзебездә басып килә балакайлар өстебезгә. Кайчан гына без дә әле бала идек. Тормыш буйлап тәвгезләр салган идек. Инде әти, әни күптән үзебездә басып килә балакайлар өстебезгә. Кайчан гына без дә әле бала идек. Биштәр асып мәктәпләргә бара идек. Дәресләрне хәзерләргә онытып калам. Ярамаган билгеләрдә ала идек. Кайчан гына без дә әле бала идек. Тормыш буйлап тәвгезләр салган идек. Инде әти, әни күптән үзебездә басып килә балакайлар өстебезгә. Кайчан гына без дә әле бала идек. Тормыш буйлап тәвгезләр салган идек. Инде әти, әни күптән үзебездә басып килә балакайлар өстебезгә. Инде әти, әни күптән үзебездә басып килә балакайлар өстебезгә. Басып килә балакайлар өстебезгә. Еш искә аласызмы бала чактагы менә шул мотор мизгелләрне? Нинди мизгелләр күбрәк күз алдында йөгереп уза? Әтиләниле вакыттагы мизгелләр күбрәк инде шул. Әби вакытлары, әбинең унсын биргән вакытлары, балыкка төшкән вакытлар, кармаклар. Барысы да ничектер. Азат күбрәк хатирәле клиплар яздырасың син, әйме? Мин игътибар итәм сиңа, гел менә шул хатирәләрне яңарта торган клиплар. Чынлап та сагынасың шул вакытларны, әйме? Әлбәттә инде. Теге ничектер еллар барган саен, аны әле кайтырып искә төшерәң, әти-әни юк. Ничектер алга кайтып, һәм дә ничектер инде клип аша теге ничектер югалткач ул бөтенләй төрле күңел ачыла, бөтенләй төрле күз карашы ачыла. Тормышка, хатирәгә, авылга, өйгә, балачакка шуңа күрә һәрберсен теге ничектер истә тотып теге клипка кертеп калдыру теләге. Яңа җырлар күп яздырасыз дидем. Чынлап та концерт сезоны вакытында, концерт сезонына кадәр җырчылар бик күп итеп җырлар яздыралар, яңа җырлар белән тамашачыларны куандыралар. Һәм менә әзерлек барышында җырларның ниндиләренә игътибар итеп, ниндиләрен сайладыгыз быелгы концерт сезонына? Быелгы концерт сезоны күбрәк хитлардан торачак. Бу инде ничектер теге
иток ясау, теге нәтиже ясау деген кебек мәйне безнең җырларыбызга, хит җырларыбызга барды хит җырларына сайланылган. Әлбәттә араларында инде яңа җырлар да булачак, яңа дуэтлар да булачак. Инде безнең парлы булса канат дигән яңа җырыбыз әйбит. Ул безнең бик тә матур, мәгънәле җыр, башкача үзенчәлекле эшләнелгән җыр. Аның аранжировкасы бөтенләй икенче төрле, ул икенче төрле темп белән эшләнелгән җыр. Бик матур җыр, мәгънәле ул җыр башкарачакбыз. Аннан соң инде Алсуның сольный җырлары булачак. Аның бик матур үзенең сольный җырлары бар. Түзә дигән менә хит шу җырларын тамашачылар яраткан җыр. Әниле йорт. Әйбит. Аннан соң инде әлбәттә кертеләчәк, шулай ук минем сольный башкаруда яңа җырлар менә Дустым дигән җыр. Аннан соң Бардашулык дигән яңа төрле форматта эшләнелгән. Әле җибәремен, син Айгөл тыңларсың, үзеңә фикереңне әйтерсең. Фортепиано һәм скрипка белән генә эшләнелгән җыр. Менә халыкчан стильдә эшләнелгән җыр. Миндә андый җыр булганы юк. Аннан соң инде башка төрле форматта Суынмаган әле икәү яккан учаклар. Сезнең радиода да бар, ул радиосында да. Ул да башка төрле форматтарак җыр. Аранжировка ягыннан да. Шуңа күрә Алла бирсә бу концерт программасында да мәгънәдә булачак, энергия булачак, мәхәббәт хис. Бер вакыттагыча инде ансыз була әллә. Менә элекеге җырлар сүз безнең киемнәр турында, иске әйберләр турында сөйләштек, әйме? Шуннан чыгып соравым да, җырлар искерәме? Менә элекеге җырлар дип сөйләшәбез, әйме? Ретро җырлар турында сүз каттың син Алсу. Җыр искерәме? Әйбәт җавап биргән тиеш моңа. Ну, элекеге ретро җырлар, мәсәлән, сезнең радиогызның алтын фондына кергән җырлар, ул җырлар мәңгелек, алар искерә дип әйтә алмыйм. Ә менә эстрада җырлары, алар искерә. Чөнки гел тыңлый, ул инде туйдыра башлыйдыр дип уйлыйм. Тамашачыларына да үзгәреш кирәк, үзгәреш кирәк. Шуңа күрә эстрада җырлары искерә, ә элекеге җырлар алар бер кайчан да бетми. Безнең күңелләрдә кала торган җырлар. Менә минем өчен бик тә куанычлы, белмим, өлкән буан кешеләр ничек әйтерләр. Элекеге җырларны заманча итеп башкаралар хәзер, әйбит, ул бик яхшы. Хәтта бер шулай буларак булса да тыңласыннар иде безнең балалар. Шулай буларак кына тыңласалар да, аларның күңелләренә калачак. Татар дискотекаларында да менә ремикслар күп ясыйлар, әйме? Миңа шундый ул варианты да. Чөнки ул хәзерге буын тыңларлык дәрәҗәдә. Менә Әле ул бит җырлар, Алсу белән килешәм. Әле ул бит җырлар, элекеге җырлар хәзер заманча ясагычта хит булалар. Менә миңа шунысы ошый. Теге ничектер бар аранжировкалар үзгәрсә нитсә дә, ул хит булып калалар хәзердә. Алар бик тиз популярлашалар. Мин Алсу сөйләгәндә тагын бер сорау туды. Элекеге җырларны яңадан җырлыйлар. Аллага шөкер, без шулай аларны үзебезнең балаларыбызга ишеттерә алабыз дисез. Ничек уйлыйсыз? Менә бүгенге көн эстрада җырларын шулай менә сезнең репертуардагы җырларын берәрсен булса да алып шулай итеп еллар узгач кайчанда булса алып җырларлар микән? Яшь буын тыңларлар микән һәм кайсы җырны? Ондай җырларыбыз бар инде безнең. Элекеге буыннар хәзерге буын киләчәктә. Әгәр сине очратмасам җыры. Менә шул җырны сораган Әзгәрия түгел, хәзер әйтәм. Оныттым, әле югалды. Бер тыңлаучыбыз бик матур җырлыйлар, зинһар өчен әлеге җырларын башкарсыннар иде, Айгөл дип язып җибәргән. Әгәр сине очратмасам бик матур җыр дигән Айгөл исемле тыңлаучыбыз язган. Без хәзер паракышларны җырларбыз. Безнең шулай ук хит булырдай, бездән соң да хит булачак, башкалар да алып җырлаячак. Паракышлар дигән җырыбыз бар. Әгәр сине очратмасам дигән җырны алып җырласалар, әйтик, еллар узгач, бәлки сез хәзер башкача җавап бирерсез, еллар узгач бөтенләй җавабыгыз үзгә булыр. Әйе. Бирер идегезме? Кемен җырласыннармы? Әлеге җырны, мәсәлән, кем беләндер бүлешергә сез әзерме? Әгәр дә яшь буын алып җырласа, мин мәсәлән каршы килмәс идем. Чөнки ул синең иҗатыңны дәвам итүчеләр. Алар бит инде икенче төрле башкарса, тавышлары, тембрлары алан икенче була. Җырны яшәртә икән яшь буын, мин мәсәлән бик шат. Уйлап әйтәм бу сүзләрне хәзер, чөнки безнең бу шулай ук радио фонды өчен сакланып кала әлеге тапшыру. Бу еллар узгач әле бу тапшыруны алып карасалар, Алсу теге вакытта шулай дип әйткән иде, кара фикер үзгәргән дияргә мөмкин. Ничә елдан соң действовать итә башлый. 3 ел инде. Бу җырга инде ничә ел?
бу җырга Күптән инде. 6-7 ел бар инде. Күптән. Һәм чынлап та җырның гомерен озайту өчен аны гел аранжировкасын яңартып торырга кирәк. Әмма шулай ук аны гел башкарып торырга кирәк. Шулаймы алсу? Менә бу җырны без миллион тапкыр җырлаганбыздыр инде. Ни күп туйларга чакырдылар шушы җыр аркылы. Күп бәйрәмнәргә чакырдылар. Аны ул безнең визитка карточкабыз нәкъ менә шушы җырыгызны җырлагыз әле дип сорыйлар кешеләр үзләре. Чөнки ул Алар да туймый, без дә туймыйбыз. чөнки монда мәхәббәт бар. Әйе. Монда хисләр бар. Менә син әйткәнчә. Әйе. Җырлыйбызмы? Теге җырны. Әйе, хәзер Алкышлар. Паракышлар дигән җыр башкарабыз алсы белән. Шулай бик тә мәгънәле матур җыр, үзенчәлекле җыр. Моны да бик яраталар. Әйдә, яратык. Күл өстенде барлы акыш йөзәм, йөзәләр битенә парлашып. Син дә минем серле акышым бул, кычан ал сине яратып. Паракышлар кайткан, тибрәләләр бизә күл өстен. Син дә минем гомерем буйларына, сөеп туялмаслык бер кеше. Паракышлар кайткан, тибрәләләр бизә күл өстен. Син дә минем гомерем буйларына, сөеп туялмаслык бер кеше. Күлесләрен серле тынлык сарган, аккышларының азы уралган. Син дә минем күкләре насыйп иткән, бәхет язмыш юраган. Паракышлар кайткан, тибрәләләр бизә күл өстен. Син дә минем гомерем буйларына, сөеп туялмаслык бер кеше. Паракышлар кайткан, тибрәләләр бизә күл өстен. Син дә минем гомерем буйларына, сөеп туялмаслык бер кеше. Тормыш иптәшләребез биргә чакырыгыз. Күл өстенде барлы акыш йөзә, сөюк исе нәзек челтәрлеш. Мәхәббәтнең кайнар учагында, жылытмасаң иде читләренә. Паракышлар кайткан, тибрәләләр бизә күл өстен. Син дә минем гомерем буйларына, сөеп туялмаслык бер кеше. Паракышлар кайткан, тибрәләләр бизә күл өстен. Син дә минем гомерем буйларына, сөеп туялмаслык бер кеше. Син дә минем гомерем буйларына, Сөеп туялмаслык бер кеше.
Subhanallah, зур рәхмәт сезгә. Алсу Азат Фазлыевлар студия безнең кунаклары. Сокланып карап тордым, чынлап та пара кошлар кебек. Шул кадәр матур парсыз. Иҗатыгыз да шундый парлы, матур сезнең һәм карыйсы гына килеп тора. Subhanallah, күзләр генә тимәсен дип карап утырдым. Һәм инде менә концерт программасы турында елда менә һәрберсенең үзенең һәрбер җырчының үзенең конкрет бер көннәре була, әйме? Мин шул кадәр менә кичә уйлап утырдым, мин әйтәм, Азатларның елда концертлары март аенда буламы соң аларның дип Юк. карап утырдым, юкмы? Юк. Ничек Без мартта? әлдә теге бер көнне табылган юк. Кайчан була икән дип. Конкрет көн. О. Мәсәлән, август салат ае диләр, әйме? Зәйнәпнең үзе ае, Зәйнәп Зөфәр, әйме? Уразованың шулай ук Илсия инде ул аның бөтенесе дә аның айлары. Шуңа күрә теге безнең мартта да булды, февральдә дә булды, быел январда да булды, гыйнварда да инде. Быел мартта килеп чыкты менә шулай. Аның карау бәйрәм алдыннан шундый рәхәт. Бәйрәм алдыннан Алла бирсә була, гүзәл затларыбызның бәйрәм көннәренә бит, шуңа күрә шундый энергиялы, хисле, мәхәббәтле концерт. Мин белүемчә син бик җитди киләсең әлеге мәсьәләгә, чөнки алдагы концертларыңда карам, син сценаристлар белән, режиссерлар белән эшләргә бик менә ияләшеп киттең дип әйтим, һәм инде бу бик дөрес алым. Быел ничек? Шул ук состав белән эшлисезме быел да? Шул состав белән быел бераз үзгәрәк. Инде узган ел хатирәләр ниндидер әйткән булса, безнең тормыштан әйбәт хатирәләр, 2 ел хатирәләр, ниндидер сагышлар, сагынулар булган булса, быел күбрәк бу чынлап та мәхәббәтле концерт булыр дип уйлыйбыз. Хисле концерт чынлап та алганда, монда инде ниндидер теге хатирәләргә кайтып булмаячак, ләкин әлбәттә ниндидер һәр кешенең Күңел кылларын силкетә торган, әйме? Силкетә торган шундый программа булачак. Моментлар булачак. Бу концертта инде безнең махсус 2 улыбыз да катнаша. Аларга махсус кичкенә улыбыз инде безнең ул апушка йөри бит инде. Әйе, артист булам диен дәйме? Аңа махсус яздылар. Ул Дәфәри. сәхнәдә сөйләячәк. Уртанчы бала дигән кызыклы әйбер булачак. Монолог булачак. Аннан соң инде абыйсын чыгарачак сәхнәгә. Абыйсы биячәк. Уртанчы бала дигән монологны сез язып бирдегезме? Үзенең фикерләреме? Менә шуны гына әйтегез әле миңа Алсу. Үзенең әйтәсе килгән сүзен әйтәме? Әллә сценарист язганны әйтәсе киләме? Үзенең язган сүзләре, үзенең уйлаган фикерләрен Ишеткерде, әйме? Анда кызык ул. Кызык инде. Моны чынлап та күрергә кирәк. Кызык дип кенә сөйләп утырудан мәгънә юк. Монда барып карарга кирәк шуңа күрә. Шуңа күрә чакырып калабыз. Рәхмәт. Менә безнең тыңлаучыларыбыз көтеп алалар. Сәхнәдә тапшыру мин бик рәхмәтлемен бу очракта тыңлаучыларыбызга да. Әсгәрия исемле тыңлаучыбыз яза, бик матур парлар. Исән сау булыгыз, юлларда исән имин йөрегез. Уңышлар теләп калам ди. Назия исемле тыңлаучыбыз Айгөл, Аллаһның рәхмәте яусын. Һәр атнаның дүшәмбесен зур түземсезлек белән көтеп алам, бик матур тапшыру. Азат белән Алсуга иҗади уңышлар телим. Иҗатыгызны бик яратам сезгә. Саулык, сәламәтлектә, тигезлектә яшәргә язсын. Аллаһ Тәгалә камы тамагыннан язган Назия исемле тыңлаучыбыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт барчагызга да. Яратмаучыларга караганда яратучылары да бар аның. Күрәк дип әйтсәк тә була әле. Ярату дигәннән һәрбер җырны шул кадәр менә яратып башкарасыз. Мин әле сезнең Паракошлар җырын караганда, тыңлаганда карадым. Чынлап та карадым. Мин менә җырны тыңлап утырмадым, чөнки сез бер-берегезгә булган мөнәсәбәтегезне менә шундый җылы караш белән, шундый кочаклап алулар белән, әйме, хәрәкәтләр белән шул кадәр матур итеп күрсәттегез. Концертта әле ул бөтенләй башкача. Менә студияда ул бит инде теге камералар төшергәндә бөтенләй башка буласың, әйме? Шулай ук инде сәхнәдә торганда бөтенләй башка буласың. Ә монда без гади менә 3 генә, 4 генә утырганда да шул кабатлангач чын мәхәббәт икәнлегенә инанып утырдым. Җыр гына түгел, бу чын тормыштагы мәхәббәт икәнлегенә. Шуңа күрә Субханалла дидем, күз тимәсен дидем. Рәхмәт бик зур. Бүгенге тапшыруыбыз бик тиз тәмамланды, чөнки сөйләшүебез шул кадәр рәхәт булды. Рәхәт вә ибер теге тиз була, тиз үтә диләр бит алар, әйме? Тәмле тиз үтә, рәхәт тиз үтә. Әйе. Тагын бер Бетеп барамын ул. Бер генә җыр. Менә шулай концертларда шулай ул, Азат. Бер сулыштан үтә. Менә мин хәтерлим синең концертыңны бер сулыштан. Аба бетте дә менә тәнәфестән соң. Менә тагын бер ни кирәк бит, тагын бер бүлек кирәк дип җитми калган әйбер шулай тәмле була, рәхәт була. Тагын күрешәсе килеп тора, тагын сөйләшәсе килеп кала ул. Тагын тыңлыйсы килеп кала. Җырларда нәкъ шулай ук. Менә бүген ишеткән җырларны тагын тыңлыйсы килеп, концертларыгызга йөрсеннәр тамашачылар дип телим мин. Мин
Бик рәхмәтлемен һәр чакта да сезгә шалтыраткач Айгөл апа дип шундый якын итеп, шундый рәхәт итеп, һәр чакта да нишлибез дип торуыгыз үзе бер рәхәт. Һәр чакта да менә энергиягыз ташып торсын. Мин сезнең энергетикагызны тоям. Сездән шундый рәхәт, җылы энергетика килә. Ул теге Кытай җылысын алып кайтканга гына түгел. Җылы якларда кызынып кайтканга гына түгел, хәтта кызуыгыз да суынмаган әле. Шулай да тоям мин әлеге энергетикагызны, тамашачыларга карата булган хөрмәтегез, мәхәббәтегез шул кадәр сизелә. Уман һәр кешегә сезнең мөнәсәбәтегез шундый җылы, ачык, шундый булып калыгыз. Рәхмәт. Мода үзгәрә дип, кием үзгәрә, җырлар үзгәрә дип, кешеләр үзгәрмәсен иде. Кешеләр яхшы якка үзгәрсеннәр иде, үзгәргән очракта да. Менә шундый теләкләрдә бүгенгә саубуллашырбыз. Теге әзерләп куйган җырны җырлаганчы сезнең дә рәхим итегез, микрофоннар ачык. Тыңлаучыларга әйтәсе килгән сүзегез булса. Бик зур рәхмәт. Карале искиткеч әймәттен ортасында да радио тыңлап язып утыралар. Бу бит инде бик зур хөрмәт дигән сүз. Радионы яраталар, тапшыруны көтеп алалар. Әле язып та утыралар, кәефен күтәреп. Барча кешеләргә инде зур рәхмәт. Һәрбер кешегә дә телим саулык, сәламәтлек. Баналь сүзләр булса да, бу бик зур көчкә ия сүзләр. Һәм менә хәзер бит инде бик тыңламыйлар. Радиоларны тыңлап, җырларны ишетеп, концертларга йөрсеннәр иде дип әйтәсе килә. Амин. Мин дә кушылам. Тормыш иптәшемнең алсын сүзләренә. Бик матур сүзләр итте үземә. Әйдә җырлый калайса. Җыр белән саубуллашык. Әйдәгез. Рәхмәт. Әйтелмичә калган сүзләрем бар. Килә минем сине күрәсем. Күрешик дисәм, хәл белешик дисәм, кирәк түгел инде диясең. Яннарыңа да чакырмыйсың, ылтырга да ирек бирмисең. Исем китәр шуңа, мик әле сиңа. Әйтсәң иде бары терсен. Яннарыңа да чакырмыйсың, ылтырга да ирек бирмисең. Исем китәр шуңа, мик әле сиңа. Әйтсәң иде бары терсен. Бибез бергә. Unuttırmışsın da özünü sin. Serenlerde yollap durasın. Uzasın ne belip kütüp yürgen kebek. Yollarımda şırap koyasın. Yanlarına da çakırmışsın. Öldürga da yürek birmişsin. İsem gider şuna mikemikler sina. Eysen idi bari dersin. Yanlarına da çakırmışsın. Öldürga da yürek birmişsin. İsem gider şuna mikemikler sina. Eysen idi bari dersin. Süyüğümü elle süymevime. Nersesin bu senin gönülde? Hiç de bulmayı anlap bir ele bir cevap. Elle bilmişsin mi özünü de? Yanlarına da çakırmışsın. Öntırga da yürek birmişsin. İsem gider şuna mikemikler sina. Eysen idi bari dersen. Yanlarına da çakırmışsın. Öntırga da yürek birmişsin. İsem gider şuna mikemikler
mikrofon orunda duramıyorum. Hürmetli radyo tыңлаучыларыбыз, her vaqtdagıça Bulgar Radiosu stüdyosunda sahnadaş tapşırığın мен Айгүл Хайруллина алып бардым. Бүгүн сау булашабыз, келесі атна дүшәмбе кичендә кабат очрашуларга кадәр. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәдәш, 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 Айгөл белән сәхнәдәш.